Татар эстрадасына деп әйтегенде багышланган матбугат конференциясын башлыйбыз. Безнең монда без чакырдык Фирдус Темаевны һәм аның җырларының авторы Сәкинә Хәйруллинаны. Безнең Фирдус Темаевны чакыруыбыз очраклы түгел. Ул беренчедән без хәзерге вакыттагы безнең иң популяр җырчыларыбызның берсе һәм күптән түгел генә аның менә безнең Интертат электрон газетасында чыккан блогы җәмәгатьчелектә дип әйтегене кызыксыну уятты. Аның фикерләре шул сәбәпле без аны менә чакырырга булдык. Безнең беренче соравыбыз Фирдуска иде. Менә ул блогында әйтеп киткән фикерләрен кабат яңартса иде. Менә татарның җыела торган урыннары күп түгел. Татарлар җыела торган, татарлык булган дип әйтегендә җыела торган урыннар күп түгел. Аларның берсе татар эстрадасы. Татар эстрадасы инде күп еллар ул менә тәнкыйтьләнә. Аны теге дип әйтим инде зәвыксызлыкта да тәнкыйтьлиләр, башка өлкәләрдә дә һәрбер кеше үз фикерен әйтергә тырыша. Менә беренче сорау Фирдуска иде. Менә сез ничек уйлыйсыз? Менә тәнкыйть урынлымы? Татар эстрадасын тәнкыйтьләргә кирәкме? Все, рәхмәт. Беренчедән исәннәрмесез? Рәхмәт чакырганнарыгыз өчен. Тәнкыйть һәр вакытта да кирәк. Шушы тәнкыйть белән без әкрен генә үсәргә тиеш. Ләкин аның әзрәк чамасы да булырга тиеш. Шамасы дигәндә сез менә нәрсәне күз алдында тотасыз? Менә әйтәләр бит инде. Җырчылар 600 ме, 700 ме, 3 тиенлек җырлар җырлыйлар дип әйтәләр. Менә шундый җырларны ишеткәндә сез менә җырчы буларак ничек моны кабул итәсез? Килешәсезме шуның белән? 3 тиенлекме, 5 тиенлекме аны без әйтә алмыйбыз. Бары тик минем өчен миңа килгәндә халык бәя бирә инде. Һәм бүгенге көндә аны тикшерә торган шигырьләрне, җырларны тикшерә торган әле урын юк бит. Худсоветлар кирәк дип саныйсыз. Худсоветлар да юк бездә, продюсерлык үзәкләре дә юк. Һәм каян чыгып әйтергә кирәк? 3 тиенлекме, 5 тиенлекме? 3 тиенлек дигәндә шул турыда сүз бара инде. Мәсәлән, җырларның мәгънәсе юк һәм ул ничек дип әйтим инде начар аранжировкалы, бер-берсе белән бик нык охшаш, шул хакта сүз бара. Җырлар килер бер-берсе белән охшаш, әлбәттә. Музыкаль яктан карасаң, безнең бит инде 7 нота, татар пентатоникасында ул 5 кенә нотага әйләнә. Әлдә инде ул 5 нотадан көй чыгарабыз, ничәмә гасыр. Шуңа күрә бу бик авыр бүгенге көндә процесс, көй язу. Һәм без анарга бик шәхсән үземә килгәндә мин бик игътибар бирергә тырышмыйм. Моны ничек дип әйтим, шагыйрьләр дә күп хәзер. Бар профессиональ шагыйрьләр, бар үзешчән шагыйрьләр. Шуңа күрә штинник, биштинник җырлар дип бәя биреп булмый. Шулай ук менә Сәкинә ханым сезгә дә сорау бирәсе килгән иде. Шул хакта без сөйли башлаганбыз икән. Менә сез ничек уйлыйсыз? Элеккеге вакытларга дип әйтәм, менә күптән түгел генә шагыйрь Роберт Миннуллин да ул турыда әйтеп киткән иде. Профессиональ шагыйрьләр язмый хәзер эстрада җырчыларына, җырларына, шигырьләренә дип. Сез менә моның белән килешәсезме? Кем язарга тиеш аны? Хәерле көн. Мин җыр сүзләрен менә шушы гына кеше язарга тиеш дип әйтә алмыйм. Кемдәдер илһам килә икән, кемдәдер җыр туа икән, шигырь туа икән, рәхим итсен. Ләкин
Менә әлеге әйткәннәре җырның ертыгы юк дип. Миңа калса, ул заманда, әле ул вакалны әйткән заманда, шул кадәр шагыйрь, шул кадәр җыр туа дигән нәрсә халыкның башына килмәгән булгандыр. Кызганычка каршы хәзер җырның ертык җырлар бар. Мин моны җыр авторы буларак әйтмим. Мин бәлки минем үземне дә бәлки шунда кертәләрдер. Һәр хәлдә Илмира Җәлилова шикелле, Гөлнара Сабирова шикелле шундай яшь матур итеп яза торган, эчтәлекле иттереп, күңелгә үтәлек итеп яза торган авторлар янәшәсендә янәшәсенә омтылу бөтен кешегә дә барып бетмидер бәлки. Ләкин күп җырлар бер-берсен кабатлый һәм аларның я рифма ягыннан камил булмыйча чәчмәсәргә тартымнары, я булмаса рифма артыннан куып, эчтәлеге сайыкканнары бик күп. Болгар радиосында ул хәзер коммерция. Һәм Болгар радиосын тыңлаганда да уңайсыз, хәтта бик шушындай мин хөрмәт иткән артистларның чыгышында да шундый җырлар очрый. Кызганычка каршы. Фирдус менә әйтсәгез иде, җырларны сез үзегезнең коллегагызның җавабын ишеттегез. Менә үзегезнең җырлар бер-берсенә охшаш булмасын өчен ниндидер яңа йөз табу өчен нишләргә кирәк? Менә сез нәрсә эшлисез үзегез? Башкаларны кабатламас өчен дип әйтик инде. Мин үземнең иҗатыма килгәндә, минем бит инде шигырьләрне 80% Сәкинә апа яза. Баштан күңелдә китуа, китугач аның белән ниндидер сүзләгә. Мәсәлән, алай гомер үтә җыры. Гомер үтә җыры бүгенге көндә ул чыннан да легендар бер җырга әйләнде бит инде ул, ну, хитка әйләнде, ниндидер бер гимнга әйләнде дип әйтим инде. Сәкинә апа белән баштан утырабыз һәм мин үземнең фантазиямны әйтәм. Сәкинә апа миңа шундый темага кирәк. Була шундый шаратларда Сәкинә апа яза да, Сәкинә апа бу сүзне әле бит әле шигырьне язган белән генә түгел, аның бит барып җитү кирәк халыкка. Кайбер менә шигырь тип мәгънәсе көчле, әки белән тоташтыргач, халыкка барып җитми. Менә шуңа күрә туры килә кайбер сүзләрне гади сүзгә алыштырырга. Сәкинә апаның бер җыры бар, бизмәндә тибрәлә язмышның мин кылыр хәл иткеч карары. Бүгенге көндә яшьләр бизмән дигән сүзнең нәрсә икәнен белмиләр. Миннән сорыйлар: "Фирдус, что такое бизмән?" Шуңа күрә авыр сүзле яшәп калыйк бу тормышта. Ут яшьлеккә, мут яшьлеккә. Ут яшьлеккә, мут яшьлеккә. Нәрсә ул мут яшьлек? Менә сай бик аңлап та бетермиләр. Шуңа күрә шундый нюанслар да бар әле монда. Кайбер вакытта Сәкинә апага әйтәм. Сәкинә апа әзрәк менә бу көйгә, мәсәлән, тиз көй язсак, гадирәк сүз кирәк. Чөнки көй тиз җырланыла, сүз гади булырга тиеш, отылып калырга тиеш. Әгәр бу көйгә бик философический сүз язсак, туры килмәскә мөмкин. Менә шул яклары да бар. Мин көйне, мәсәлән, баштан язам, бер студияда яздырам, тыңлап карыйбыз, нәрсәләр җитми, китәбез икенче студияга. Минем бер җыр 4-5 студия аркылы үтә. Шул гомер үтә, Нияз Валиев язды, алып киттем Барыс медиага, Адил Хамзин эшкәртте. Аннан нәрсәләр җитми, Марат Мухин да эшкәрттек без аны. Адил Хамзин ниндидер матурлык кертте дә бу ничектер бик вокалларга дип әйтим, без аны калдырдык, нәрсәсендер алып ыргыттык. Менә шулай иттереп килеп чыга, шундый җыр шундый дәрәҗәгә менде дип әйтим инде. Менә сез кабат шул темага кагылдыгыз дип әйтик инде. Менә бездә бит инде аеруча Татарстаннан читтә яшьләр ул телне югалтып бетереп баралар. Менә җырчыларның күбесе әйтә, менә татарлыкны без кайтарып торабыз дип саныйлар. Сез үзегез дә шул фикерне менә әйткән идегез.
Менә шул яктан татар җырчыларының ролен ничек бәяләр идегез? Татар халкын, татар телен саклаудагы эстрада җырчыларының роле ни дәрәҗәдә? Дәрәҗәсен мин әйтә алмыйм. Дәрәҗәсен мин, әмма роле бар. Ничек мин дәрәҗәсен әйтә алмыйм? Но сүздә юк, Мәскәүләргә, Тюменнарга, Екатеринбургларга, зур Рәсәй шәһәрләренә чыгып, татарча сөйләп, татарча җырлагач, бу әлбәттә начар түгел. Чөнки анда килә шул ук әти-әнинең баласы, ул татарча сөйләшә дә белми. Ләкин ул татарча җыр тыңлый. Бу үзе бер шатлык. Әле алар аннары интернетка керәләр, можно с вами познакомиться, ваши, хотя я не понимаю слова, уже нравится дип әйтеп җибәрәләр. Андый язучылар да бар. Алар тагын концертка киләләр. Безнең әле концертларга урыс милләте дә, милләтләрдә килүчеләр бар. Шуңа күрә мин уйлыйм, роле бардыр дип. Бар миңа килеп әйткәннәре бар, әти-әниләр, минем улым, минем балам бөтенләй татар эстрадасын янына да китерми, татарча җырлар тыңламый да, ләкин сезне ишеткәч, ул хәзер татарча җырлар җырлый башлады дигән менә миңа бик күп исемләр килә, үземә килеп әйткәннәре бар. Барыбер күңелне каландыра. Димәк, бит эш бар, процесс бара. Сезнең сораулар булса хәбәр итегез, Альфред. Бармы? Рөстәм. Фирдәүс, син менә мин хәзер әле президентның ярдәмчесе Ләйлә ханым булган иде. Мен аны сорарга тырыштым. Ләйлә Фазлыева булган иде монда матбугат очрашуында президентның ярдәмчесе. Мен аны сорарга тырыштым, сез буласыз, Фирдәүс Тимаев катнашамы дип. Ул шута исемлеген таба алмадымы соң, тиз генә җавап бирә алмады. Татарстан суверенлык көнендә 30 августта. 30 августта син Казанда чыгыш ясыйсыңмы? Беренче сорау, икенче сорау, ул сиңа нинди мәгънәгә ия? Чөнки элегрәк ул Татарстан суверенлык көне, бәйсезлек көне буларак бәйрәм ителә иде, хәзер гади шәһәр көнендә кайтып калу дигән хис бар. Кайтып калды дигән. Синең фикерең? Беренчедән, менә шәһәр көне генә түгел, безне, менә үземә килгәндә, мине бөтенләй андый зур бәйрәмнәргә, урам бәйрәмнәренә чакырганнары юк. Кичә без булдык менә Татар радиосы көнендә 25 000 халык, без чыгыш ясадык, ниде паркта. Казанда кичә. Менә әзгенә аппарат ягыннан да әзрәк проблема булды, җитмәде, тавыш җитмәде, әзрәк. Шуңа күрә әгәр мине чакырсалар, мин килер идем, рәхәтләнеп үземнең туган җирем өчен, Татарстаным өчен мин һәр вакытта җырларга риза, җырлыйм. Мин бик шат булам. Шәһәр көне әйләндереп калу, бу инде бу сораудан мин җавап бирә алмыйм, чөнки мин политик кеше түгел, мин иҗат кешесе. Ничек менә шулай барып куялар ул бөтен сорауны, мин сәясәтсез түгел дип, чөнки бит инде сез шулай ук зур шәхесләрнең сүзләрен ишетәләр. Сез хәтта шул ук президент ярдәмчеләренә киңәш итә аласыз. Ну, әйдәгез инде шәһәрдәге язуларны татарчада куегыз инде. Менә бит безнең халык бар, 25 000, 50 000, 100 000, миллион. Аларга бит инде аның өчен нәрсә кирәк? Менә без әйтәбез журналист буларак. Бүген әйттем мин. Син әйтсәң, ул тагын 5-ләтә, 10-лата тапкыр эффектлырак. Ну, дусларча. Юк, менә аның өчен мин уйлыйм. Җыелырга кирәк. Безне җыярга кирәк, безнең уйларны, фикерләрне сорарга кирәк. Бездән беркем сораучы юк. Шуңа күрә безнең әйтүдә мәгънә юк. Шуңа күрә юк. Җыйсалар без бик әйбәт. Менә татар җырында бит инде алык, мин бит инде Барыс медиа продюсер үзәге белән бик әйбәт элемтәдә. Шулай да бар плюслар, бар минуслар. Ул татар җырын үткәрер алдыннан, әгәр безнең дә фикерләрне тыңласалар, шәбрәк булыр иде. Чөнки бар артист гастрольдә йөри, халык йөри янарга, халык белән эшли.
Бар артист телевидениеге, радиоға ақша беріп, клибын көрсетеді енді. 2 концертта қатнашады, ол да артист иттеріп жүре бет енді. Халық белән эшләгән сайын, сенің әзірек тәҗрибәң арта, әзірек аңлый барасың, нелер эшләргә кирәк, нинди проблемалар бар алда. Мен үземдә 10 ел бит инде мәдәният өлкәсендә эшләгән кеше, завклуб булган кеше, директор районның культурада эшләгән кеше. Бүгенге көндә дә проблемалар бик зур анда. Шуңа күрә аларның барысын да әйтә башласаң, мине эстрададан күп чыгарга мөмкиннәр. Шуңа күрә Тагын бер генә сорау. тыныч кына йөрим инде мин. Йөрәк әйтеп та ташлый бит инде кайр вакытта мин әзрәк бик рискирак кеше, бик агрессивныйрак кеше дип әйтәм инде. Турысын әйтәм дә, аннары әйтәм инде. Нигә мин әйттем икән дип. Чөнки минем гаиләм бар. Сез аңлагансыздыр монда сүз нәрсә турында барганда. Минеке дә монда янда утыра. Кысаларга кертергә мөмкиннәр куялар. Шуңа күрә сүз дә юк. Менә мин үземә килгәндә, тел эшендә, үзебезнең Татарстан эшендә йөрәгәрне, без инде чит Россиягә чыккач, һәр вакытта да Татарстан период, Нурлат период, Мишәрләр период, татарлар период дип җырлыйбыз. Эштә бит кайный. Бәлки ул кирәк тә бер түгелдер, но белмим, әйтә алмыйм. Син ничә уйлыйсың, минем ахыргы сорауым, менә җырчы популяр була башлаган сайын, зур шәхес була башлаган сайын һәм инде хакимияткә якын була башлаган сайын аның авызы йомыла бара. Мәсәлән, Салават әфәнде мисалында да, Салават Фатхетдинов хәзер ул ничектер үлчәп менә Альфред та монда янда, аңа без сораулар бирәбез, ул кай вакыт ачылып куя, ул аның фикерен ишетәләр дә хакимияттәгеләр дә, ул бик тиз ябыла. Син бит менә берничә ел элек шундый ирекле, хәзер дә ирекләр син, балай ябылуың сизелми, Аллага шөкер. Ләкин шундый хәл булмас дип уйламыйсыңмы? Беренчедән, мин властька якын кеше түгел. Бусы бер. Мин теге вакытта да әйттем бит инде. Иҗат дөньясы ул аерым. Минем бүгенге көндә куелган максат нәрсәдә? Мин җыр язарга тиеш. Мин иҗат белән кайнарга тиеш. Концертлар куярга тиешбез. Шушы залларын тутырга тиешбез. Шушы залларга үзебез уйлап чыгарган җырлар белән халыкны тәрбияләргә тиеш. Мәгънәле җырлар җырларга тиеш. Менә шуңа күрә артык политикага да кирип китеп булмый. Чөнки анда утыра политиклар, укып бетергән, белем алган кешеләр утыра. Шуңа күрә biz gene әйтеп, аны үзгәртә алмыйбыз. Теләсә нәрсә әйтергә була. Шуңа күрә мин инде үзем авыл баласы булгач, бүгенге көндә дә авылда, төп нигезем авылда бит инде. Менә безнең Түбән Норлатта Ишмәшет. Зур авыл. Клубта 400 урын, ул хәзер ремонтта 20 ел. Безнең авыл иң активный авылларның берсе. Җирәгәрне, әгәр шушы клубны ясасалар, Иманым Камил, мин ел сайын бесплатный концерт куйдырырым, сабантуйлар, хәтта без үземә килгәндә сабантуйны да әзрәк шикләделәр, бик хәтта үзебез бит спонсор булып барабыз. Анда ялынырга кирәк, кемгәдер шалтыратырга кирәк, пожалуйста, куйгәр ул сабантуйны дип. Икенче яктан карасаң, әйбәт бит инде. Нигә кеше акча бирә, бүләген бирә, артистларны алып килә, халыкка концерт ясый. Кайбер артистлар үзләре менә шулай оештыра башладылар. Менә Вадим Захаров пчеловод бәйрәме оештырып җибәрде. Нигә без аны поддержать итәргә тиеш түгел? Бөтен җырчылар кайтты. Минем сабантуйда да Сәкинә Палдарга бирмәс. 30лап артист кайтты. Халык, Нурлат халкы бер кайчанда гомере күрмәгән Хәмдүн апаны күрделәр, бик күп зур артистларны күрделәр. Шуңа күрә хәлләр шулайрак. Менә Фирдус, һаман шул теманы тагын бер тапкыр сез телгә алдыгыз. Менә бу клубларның эшчәнлеге. Менә сез әйткән идегез, клублар мәдәният директорлары, йорты директорлары эшләп битерми дип. Менә
һәм эшләгән очракта да ниндидер теге урыннарны кемнәргәдер үз кешеләренә бирү турында әйткән идегез. Менә каян чыккан сезнең борчу бу? Элек тә бар идеме, әллә хәзер генә чыктымы бу? Ул проблемалар элек бар иде инде. Хәзер бит әзрәк интернет заманасы, теге, компьютер заманасы кешейгәннән кешегә бара. Элек аны яшереп калдырып булай, ул проблемаларны хәзер яшереп, беренче яшереп калдыра алмыйсың. Син әйтмәсәң, каяндыр видеога төшереп тә җибәрәләр. Минзәлә, күптән түгел Минзәлә районы Тулбай авылына бардык. Кич белән бит инде bir 500 булмаса да 300 булсын, 200 булсын, яшьләр без инде концерт бирәбез. Монда инде сельсовет председателе салган, миңа килеп, шепши сүгеп мине, нәндидер шутка мышамаган, шаяруым шамаган, мине шепши сүгеп, мине инде күп җибәрмәкче иде. Сүгенгән кешегә безнең дә җавап табылды. Ул бит әле депутат, анарга сугырга ярамый, анарга кул күтәргә ярамый. Шулай да без аек акыл белән, егетләр белән җыелыштык та, егетләр мин әйттем тик торыйк. Карыйм, яшьләр җыелды. 100 яшьләп, яртысы Чаллыдан. Аппарат җыелмаган, без басып торабыз, бер милиция юк. Бу минем белән тарткалаша, бугаз килдек, бу мине тертергә тотынды. Biz моны зурга җибәрмәдек. Мин аны хәзер әйтәм, вакыт үткәч, зурга җибәргә булай. Аның икенче көнне шул яшьләр баштан уйладылар, аңламашмадылар. Аннары нәрсә икән аңлагач, бу 100 яшь, менә бу 100ләп артыктыр инде. Шушы яшьләр минем яклы булдылар. Ярар әле сугыш булмады. Ярар әле бөтенесе салган, бөтенесе бәйрәм итә. Монда киресенчә бу әйберне туктатырга кирәк. Монда әле яры яшьләр тәртипле булды, яшьләргә бик зур рәхмәт за поддержку. Алар безгә ярдәм итеп, Шаллы егетләре, Минзәлә егетләре, авыл егетләре ярдәм итеп, аппаратураларын ташлап, безне кунак итеп җибәрделәр. Икенче көнне замглавага шылтыраттык. Мин инде аны зурга күтәрмәкче идем, ләкин күтәрмәдек. Әзрәк кешелек сыйфаты дигән әйбер бар. Андый ишраклар бик күп. Аны һәрберсен яза башласың. Шуңа күрә клубта менә сорауыгызга хак айтам. Кемдер эшли, менә кемдер чакыра, кемдер эшли, кемдер тырыша, менә шу авылны халкын җыярга дип әйтим менә шу клубка. Кемгәдер ул кирәк тә түгелдер. Акчасы бар бит, нәрсә? Менә бу теге сез әйттегез бит, буш урыннарны өләшү дип, бу каян бу элек тә бар идеме, мәсәлән, үз кеше Ул элегелектән килгән инде ул. Аның элегелектән килгән, ул законны без үзгәртә алмыйбыз. Шулай да сорау туа. Нигә? Без бит инде залны тулысынча арендовать итәбез. Әгәр дә отдел культура директорлары чакырасылары килсә, үзләренең җитәкчеләрен түләсеннәр дә чакырсыннар. Без бит процентны төшермибез. Бүгенге көндә бар шундый районнар, бүгенге көндә дә кайбер районнарда бәдрәф юк. Уйнарга урын юк. Условия юк. Кышкыны бүлмәләре салкын. Но процентны сыдырып алалар. Шуңа күрә без инде күзебезне йомабыз да, ул артистның һәрбер күп артистларның проблемасыдыр инде ул. Аны мин генә күтәрдем ахырга, битен бер күтәргән юк. Хәзер районнарга чакырмаслар. Бу проблема белән көрәшергә кирәк. Нигә Сабада глава әйткән бит. Бер нинди пригласительный юк. Безнең куелган лимит бар. Мәдәният йорты фәлән миллион акча эшләргә тиеш. Алар эшли, алар чакыра, алар эшли. Арчада да шулай. Апаста да шулай. 4 еллык Апаста мин тоже прокуратурага барып җиткәнем, күтәрмәдек кенә без аны. 2шәр рәт билет урыннар алып куйганнар. 2шәр рәт. Ул 50 урын була. 50-не 400-гә тапкырлагыз да, санап чыгарыгыз. Бәлки ул кем өчен дә күп акча түгелдер. Но без артистлар өчен
әрбір тиыны саналған, әрбір егетлерге, қыздарға зарплата қойылған. Биыл біз еребіз іш техника білен, бір грузовой алдық, 3 миллионға лизингқа, анарға тутырдық қазір 10 миллионлық оборудованияны, аны ертірге керек, аны обслуживайтерге керек. Шуңа көре әрбір бары бір бетінде ақша есеплерін әйі бар. Міне кризис болу себеплі сіз бірі артистлар сезесіз ме, міне кіші азырақ йөрей башлады ма? Нендейдер конкуренция артамы, нәрсе сезіле міне соңғы елларда? Кіші азырақ йөрей башламады ма? Керісінше көбірек йөрей ме? Ана сәкені пайтсын енді. Сіз яшырақ білесін. Yok, Firdüs üzerine kavgalanın üzerine italasın. Mea kalsa Firdüs andı katlık geçirmeyi. Mene rayon üzerine kilgen büyük tanılgan artistlarının da zallarını jıyalma görünüşleri var. Andı içirakta indi onlar oldan hasterlik göreler, administrasiyaga çıgalar, administratif resurs, bizim Tatneft'nin pravkomu var, kimnindir pravsoyuzu var, kimnindir pravsoyuzu var. Onlar aşağı biletlerini taratalar. Ol biletler koy vakit şuşlay tarala, akçası kireyindi, lakin zallar boş bula, andı içiraklarda var. Bu krizis kağına beyli miken? Әлі халық tuygan mı? Халық. Әлі қызық түгіл ме? Әлі интернетлер бітіре ме? Тайынды Татарстандан көп қарайлар, міне әлі бұл ертеңгі тапшыру, мазара yok қазір. Мазара болмаған вақытта, әр күнде бір артистің толы концертін қарайбыз. Тайындыдан. Мен аны телевизордан да көрем deyip, шулай қалу шырақлар да бардыр. Әр халде бір тамашачыда, әгер артистны ярата екен, аны үзе фанаты екен аның ижатын хөрмәт ите екен, ол 300-400-ні таба, ол һичшиксез килә, 5 тапкыр карарга да килә. Минем бір иптәшемнең Сарман редакторының иптәше, мәсәлән, Фирдүс ижатын ярата. Ул аны баштан Сарманда карый, аннан Җәлилдә карый, аннан соң Чаллыга китә, аннан соң Азнакойга бара. Шул ук программаны ул 5 тапкырда карый ала. Bu atnada muzika dünyasında bir mühim vakıga bolgan 21 avgust günü Amerikada Tarin Southern degan jırçı çıgargan özünün yangi albomu, anda barlık jırlar tuğusunca yasalma intellekt robot tarafından kiler çıgarılgan. Hatta bir jırga kini çıgaru için ne dep yazılgan indi 4 sekund, kayber jırlarını 4 sekund içinde oylap tapkan kiyin. Mesela şu robotlar şiir yazıcı. Bu Tatar dünyasına kilip jitirmiken, gumuman andetigi robot jir ham kileri yangrar miken, ham kirek mi oldu? Nechek o'ylaysiz? Kilip jitdi deb, kilip jitkendir endi o. Hazır har xil kilip jitkendir endi. Biz bitinde aranjировкаларына şu kompüter aşağı yazırabız. Hazır bitinde ondan нәрсе kilip jitterge? Mene internetin aşağısında tыңлайсың. Миңа келгенде ол робот тауышына керек түгілдір енді. Біз барымызда робот келені барымыз бітіне қазір. Қазір менің ұлым да күні бойы телефонда отыра мультфильм көріп. Аны урамға алып шыға болмай. Әйде урамға, әйде балалар біле ойнарға деп. Yok, iPhone'на Афай дейін, бергізі Афайна. Әлі ол мультфильмлардың тегі нормальный мультфильмлар болса ярарай. Қояндар тегі кәстүрліге көз ясағандар, бәрәңгіге көз ясағандар, стәлге, орындықлар жырай Нузайс Хатлин, Нузайс Пагадинның мультфильмін алып рыттылар. Кәстүрлер селеші. Әлі әнде чудовищелар қарайлар, бұна балалар. Yok, бәлік мен, может, дұрыс селемдір. Жаңа көре шагир yazsın, композитор кит удырсын, жыршы жырласын, тәнкитләсіннәр, бізні сүксіннәр, сіздің бізні тәнкитлі бізге плюс, шуңа көре мен сіздің барығызыла яратам. Әлі бұл абсурдинасында бары бір бәріне сөйлеп тавырлары. Шахри Казан газетасынан Зухра Булам Садыкова.
Firdus инде һәрвакыт концертларында еш кына кабатларга яратасың, менә шу тәнкыйть Эшләп турында. яратам? Кабатларга яратасың, еш кына концертларыңда журналистлар менә бик каты тәнкыйтьләр дип әйтәсең. Ләкин менә алай дип әйтмәсем, күп очракта әле сезгә мактау да эләгә. Һәм Мен бит сезгә пиар бирәм. Юк. Без бит бер-беребезне поддержать итәргә тиеш. Сез концертларга сайынга шу сүзен кабатлайсыз. Мен сезнең соңгы тапкыр концертыгызда булган, сез ул баштан алып ахырга кадәр шу тәнкыйть турында. Менә алык татар җырын. Тәнкитләсин, но тотыналар шагыштырга. Ямаев исерек кебек килеп чыкты. Илмира Сөләйманова Даярка кебек килеп чыкты. Нигә Даяркага нәрсә булган? Менә минем әнием Даярка. Чем хуже ул башка кешедән? Нигә аны сагыштырырга? Даярка. Мәсәлән, шу Шофер ул җырчы. Ләкин мәсәлән, шу татар җырына килгәндә, без бит инде журналистлар татар җырын бик күп яктыртабыз. Мәсәлән, татар җырын бик күп яктыртабыз. Журналистлар күп татар җырын яктыртучы. Мәсәлән, булай әйтәм инде, мисалга китерәм, 10 журналист. Оннан бәлки берсе, икесе язгандыр, ләкин сез һәрвакыт шул басым ясыйсыз шул тәнкыйтькә. Һәм инде социаль челтәрләрдә дә менә берәр видео яки фотография куясыз да, анда бик күп мактау сүзләр. Ләкин шунда бер-ике кеше тәнкыйтен кыстырса, язып куйса инде, сез менә шундый тәнкыйть кабый алмауданмы, әллә сәбәп башкада? Юк, мен бит инде концертларда шул сүз уңайыннан гына әйтәм. Теге усал караш белән әйтмим. Менә безнең ничек язалар, журналистлар да бит инде безне теге начар усал караш белән бәлкем язмыйлардыр. Кемгәдер теге арттырга кирәктер, кеше санын дөресен әйткәндә. Düz. Миңа калса, менә бу уже урынлы тәнкыйть. Син монда кабул итәм, киләчәктә төзәгәрмен дәргә генә тиеш. Юк, мен бит әле берсен-бер начар дигәнем юк. Алай бер көнне дә Мен әйтәсе килә, менә син концерт гомумән әйтәсем, мин тәнкыйтьләр, синең тәнкыйть сиңа бик сирәк бәлки эләгә торгандыр, күбрәк бәлки мактау да эләгә торгандыр. Менә сез Юк, мине тәнкыйтьләр. Юк, алай түгел, без читтән караганда, мәсәлән, шуңа радио лекшн, аны макталар, бераздан тәнкыйтьләсә, ул әйтеп күптән түгел әйтеп чыкты. Менә мине һаман тәнкыйтькә ияләшкән инде мин дип, ләкин шакта алай түгел бит. Менә Сәкин апа килешерме юкмы? Безнең бит үзебезнең менталитет. Әйме, татар бит ул тыйнак. Татар милләте тыйнак ул. Әгәр ул урысларда Аллы Пугачева белән Галкин иләнде дә, ул пиар булды. Менә аларда черный пиар да бара. Әйбәт пиар да бара. Бездә ул әзрәк башкачарак. Әгәр менә Фирдус исереп юлда егылып яткан дип әйтсәләр, тамашачының кәефе төшәчәк. Башка әзрәк авыррак карый дип әйтим инде. Бәлкем безгә киресенчә кара хәбәргә дип әйтү. Бәлкем кара хәбәрләрне әзрәк язаргадыр, хәтта ул кара хәбәрләр булса да. Мин шулай дип уйлыйм, может, мин дөрес түгелдер. Урынны, аның рамкасы бәлкем булырга тиештер аны. Яратәсгә икенче сорауга, менә сез әйтәсез, мин район үзәкләренә киләсез концертлар белән, менә кичкенә авылларга концертлар белән киләсезме син менә? Бик кичкенә, мәсәлән, зур булмаган авыллар чакырса, сез менә сезнең өчен нинди критерийлар булырга тиешме ул авылга килер өчен, менә күпмедер халкы булырга тиешме? Күп кичкенә генә авылга просто килеп сез концерт куеп китмисез бит инде. Или аны шакка да бармы? Кукмара районында менә бер атна йөрдек. 40 мең дә керде, 50 мең дә керде, 80 мең дә керде. Бүгенге көндә зарплатаны түләргә 60 меңгә якын китә. Сез үзегез аңлагыз инде. Кайдыр минуска барабыз, кайдыр плюска да чыгабыз. Тамашачы килгән җиргә барабыз инде. Но бар 100 урынлык урын 14, без үзебез дә 14 кеше бит. Менә миндә 14, без 14 санап чыгарасың да бит. Бөтенләй нигә шәйгә дә калмый дип әйтим инде. Бензин белән горючийга да калмый. Группаның бит бәясен төшереп булмый зарплатасын. Алар барсы да укыганнар, профессионаллар, алдан договор төзегәннәр минем белән, семьялылар, балалары бар. Аларның да ипи яшыйсы килә. Бәлкем шулар да бардыр. Төркемегезне искә алгач, тагын бер сорау бирим әле. Быелгы яңа концерт сезоны сез төркемегезне шактый үзгәрткән. Кайфәттә керәсез ахры, әгәр хәбәрләр дөрес булса. Менә аның сәбәбе нидә булды икән? Бәлки сез кысылгансыздыр или киресенчә алар таләпләр артканмы? Монда инде я талашка, я Фирдус талашкан. Или башка сәбәпләр бармы? Я акча түләмәгән. Юк, я ашатмаган әйме. Гадәттә шулай. Монда башкача уйлап булмый. Менә никтер без Шуңа күрә сездән никтер кеше, әйме, никтер кеше гел начар яктан уйлый.
Неге мекен? Неге біз әйбет яқтан ойламайбыз? Розил Валиев белән баянист Розил Валиев белән біз бірге оқыдық. Леногорскида, музыкальный училищеда. Бір бүлмәдә бірге тұрдық, бір ипине бірге ашадық. Менде 10 елга якын эшләде. Аның үзенең җырлары бар. Ул бик театральный егет. Туйлар алып бара, мәҗлесләр алып бара, шул концертлар белән йөри. Фирдус минем үземнең үсәсем килә. Ачуланма. Мин китәргә Мин китәм эштән. Димәк, аның вакыты җиткән. Аның вакыты җиткән. Мин аларга рәхмәтләр әйттем. Әгәр ярдәм кирәк булса, ярдәм итәм дидем. Шуңа күрә яшьләр килә тора. Яшьләр килде, карыйсың, аларда неш энергия айкып тора. Бәлкем ул әзрәк перемена ничек була әле? Алыштыру кирәктер ул. Һәр вакытта да. Үзем дә шуңа карап әзрәк үзгәрәм. Яңа биючеләрем килде. Аларга карап яңа идеялар туа, яңа фантазиялар туа. Халык өчен дә кызык бит инде. Гилбер ез. Монда бит инде быел 2 яңа игезәк биючеләр алдым. Шундай мотор шикарны биеләр. Аларга халык менә кызыксынып карап утыра. Бары халыкны бит кызыксындырырга кирәк. Хәзерге вакытта төркемегездә ничә кеше эшли? Бүгенге көндә 14 кеше эшли. Әле былтыр 4 кенә биюче быел 5 булдылар. Аны соңгы сорауны гына бирәм дә, рөхсәт итсәгез. Фирдус, менә син тоже шулай ук инде яшь кына ишетәсең, мин бер вакытта йолдызлык шире белән ширләмәячәкмен, авырмаячакмын дигән сүзне әйткән. Бер вакытта йолдызлык шире белән авырмаячакмын дип әйткәнең бар син. Менә аның шиге кайдасың, менә шушы йолдызлык ширенең шиге кайданың? Мен калса бик нишкә аның шиге. Менә ул вакытта дөрес әйтмәгәндер инде мин. Ширләмәячәкмен дип әйтү дөрес түгел. Ширләргә язмасын бәлкем дигәнмендер. Аллаһ Тәгаләдән гөлсәрибез инде. Ул Аллаһ Тәгалә бит сынау бирә. Байлык та бирә, дан да бирә, исем дә бирә, хәйрчелек дә бирә, шир дә бирә. Ул сынауларга без һәр вакытта да сынауларны тиешлечә сыналып үтәргә тиеш. Шуңа күрә аннан мине болай да хасын карап әйтәләр инде, йолдызланган, әллә кем булган фотога да төшми дип. Но бит ситуациясына карап, хатын белән ашап утырасың кафеда, бала белән. Читтән тоталар да видео төшереп утыралар. Матур түгел бит инде, барыбер. Ул бит инде әзрәк тәрбиясезлеккә дә керәдер инде. Бар, Фирдус, без синең иҗатыңны яратабыз, мөмкин фотога төшерәсәр, күңел күтәрелеп китә, барып приятно булып китә. Әле хатын янында күрдеңме, мине ничек яраталар дип шаярып та куясың. Шуңа күрә Сәкинә апа ничек ул шагыла менә сезгә йолдызлык шигырь белән ширләү? Бәлкем мин дөрес. Юк, син җавап бирдең. Минемчә инде мен мәсәлән читтән караучы кеше буларак сизмим, аны авылда ул шулук Фирдус, Нурлатта ул шулук Фирдус, тамашачы өчен шулук Фирдус, әбиләр дә кучаклый, әбиләр белән дә сөйләшә, апалар белән дә сөйләшә. Фирдусның бәлки аның җитешсезлекләре дә бардыр, ул бөтен кешедә дә бар, ләкин аның бер зур плюсы бар. Аны халык ярата. Һәм ул үзе халыкны ярата белә. Яратканны балалар да сизә, халык да сизә. Менә ул грань халык белән арадагы чик аның югалмады. Димәк, яланырга йолдыз шире янамый. Рәхмәт. Эльвира, Можно по-дружески бер сорау бирергә? Менә синеңчә татар эстрадасында Евровидениегә чыгарлык җырчылар бармы? Булмаса, аларны ничегрәк нишләтергә, нинди юнәлештә үстерергәдер, бәлки киңәшләрең бардыр. Юк, менә сезнең сораулардан соң минем шундый фикер туа. Как будто безнең татар эстрадасы хәйрче. Нигә алайса бармыйсыз Евровидениегә? Хәзер әйтәм. Безнең татар эстрадасы бик бай. Маңлы җырчылар да бар, шоу җырчылар да бар, дискотек җырчылар да бар, рок җырчылар да бар. Бар. Татар монда Евровидениегә барыр өчен барып була.
акча көп керек, акча талап ете ул теге андан бетинде анда бар өчен сүздә юк тагын чит илдә җырларга кирәк. Сакал теге яулык би киеп, сакал үстерергә кирәк, юбкадан чыгарга кирәк. Я 70 яшьлек Бурамский әби булырга кирәк. Барып кайтты бит инде безнең кем барып кайтты? Асыляр барып кайтты. Нигә? Әйбәт бит. Монда ул бүгенге көндә һәрбер фестиваль Яшырын батырын түгел бизнескә терәлгән. Нигә татар җырында безнең күп җырчылар катнашмый? Димәк, сер бар бит. Нигә Болгар радиосында Темаев катнашмый? Болгар радиосында бүгенге көндә дә һәр көнне җырларын яңгыраталар. Нигә 7 көн, 6 көн Уникста кассаша концерт куйдык. Андай катнашуга чакырмадылар. Хотя шакырсалар күңелле була инде. Монда тагын бер бар. Менә барыс белән әзрәк айралар дип әйтим инде. Бар җырчылары бар. Бу җырчылар менә бер-берсеннән инде бер ни каршылык бара. Быел үзгәрен җилне дә чакырдылар. Мин инде отказ бирдем аннан. Ну, гомер үтә җырын джаз стилендә җырларга куштылар. Нигә аның битендә нигезе салынган, фундаменты салынган. Ул җыр хит булган. Нигә ул җырны бизарга кирәк? Ул битендә малайдан кыз ясаган кебек булып чыганнар. Ничек мин гомер үтәне джаз стилендә күрә алмыйм мин аны. Үзгәреш нәрсә дә үзгәрәсен. Мин киресенчә аннары минем яраткан тамашачым әйтергә может, бу әллә нәрсә эшләп башлады дип. Әгәр инде яңа җыр джаз стилендә язсак, бәлкем ул әйбәт булыр. Аннан сорау туа, нигә джаз стилендә? Безнең татар милләте джазны ул беркайчан да принимать итмәде. Ул безнең стиль түгел. Безнең орнамент түгел. Ул Америка чит ил орнаменты дип әйтәме джаз. Шулайдыр дип уйлыйм инде мин. Безнең үзебезнең попса бар, попса. Үзебезнең бер ничек дип әйтәм, бер изюминкабыз бар. Милләтебезнең бер ничек дип бизәге бар. Ул без бизәктән чыгарга тиеш. Разнообразие булырга тиеш җырларда. Менә гомер үтә бит ул рок стилендә әзрәк җырлап карадык. Язмыш тиннәр европейский стилендә дә теге лепстип нитләр битендә карадылар. Шул ук вакытта гомер итәбез, алар күрдем, сандугачлар, алар үзебезнең татар орнаменты без барыбер калдырга тиештер дип уйлыйм. Минем бу фикер генә бер үпкәләмәсеннәр, ачылмасыннар. Синең барыбер бармы менә үзеңә якын стиль, үзең ошаган, медленный манда, тиз җыр, дәртлерәкме? Минем үземнең язган җыр һәрберсе үземә якын, чөнки алар йөрәк аша чыга. Кайбер җырларны бөтенләй тыңлый алмыйм. Менә әйтеп үттем бит әле, Сәкинә апа белән күптән түгел яздык җыр, ташлап китмә әнкәй, бәлки ишеткәнсездер. Аны җырлаганда да җырлыйм мин, җыламасам күңел җырлый, әни бөтенләй тыңлый алмый. Аннан бер апаң Сабантуйда җырлаган идем. Балыклы дигән авылда, Кумара районында, миңа бит анда кәҗә белән киттеләр. Шундый дәрәҗәгә мендем хәзер ни. Юк, шуннан да кәҗә белән киттеләр. Яшырын батырын түгел, авырлы ул кәҗә. Иде авылда, Аллага шөкер, Кумарадан алып кайттык. Менә шундый кәҗәле булдык. Менә шул Сабантуйда җырладым шу җырны. Мен бит инде аны андай максат белән җырламадым. Кешене теге грузиттергә әйтеп җырладым. Балалар, шәһәрдән кайткан балалар, авыл балалары, әниләрне якын күрик. Бу җырларны яздырыгыз, әниләр. Ну, тәрбияле җыр булсын дип җырладым. Ахырдан бер апаң язган, сезне тыңларга дип килгән идем. Кәефем төшеп, кайтып киттем. Уңайсыздандым. Чөнки минем күптән түгел әнием вафат булган иде. Ул бер каранда шатландым да мин, чөнки ул җыр димәк аның күңеленә кирип быргалагач, күңеленә кирилек булгач, бу бит инде бик зур шатлык. Икенче яктан уйладым инде мин әйтәм бәйрәм
бәйремде керек еді екен ол жерде. Но әтилер, әнилер, туғаньяк турында біз һәр вакытта жырларға тиеш. Ничек кенә булмасын. Авыр җырмы, җиңел җырмы, уйлану барыбер кирәк. Сіз біздің Гәҗит Айгөл Закирова. Менә кайбер артистлар сөйләргә яраталар үзләренең киемнәренең бәяләре турында. Җырчы буларак сезгә сәхнәдә кыйммәтле кием белән чыгыш ясау мәҗбүриме һәм нинди хисләр уята ул сездә? Менә бу костюм ничә сум тора? Кем монарга бәя бирә әле? Халык каян күрсәнең бәясен? 400 меңлек костюм киеп чыктылар. Хәт 10 миллионлык кием киеп чыксыннар. Әгәр тамашачы кабул итмәсә, сиңа килешмәсә. Менә минем стиль ак күлмәк, кара шалбар, костюм. Мин тагын нәрсә ки алам инде монда. Шул нәрсә ки алам тагын. Нәрсә килешә миңа. Әле бит үзеңнең строение лицо бар. Мин бит монда чәчне сарыга буятып. Бар минем молодежный киемнәрем дә бар. Жыртык джинсы да киям, футболка да. Аның үз урыны бар. Яшьләр кичәсендә киергә була ул киемнәрне. Концертта бит инде шул ук авылга алда әбиләр утыра, мин бит инде футболка белән тишек джинсы кия алмыйм. Миңа, димәк, миңа киенергә кирәк мотор, костюм, шалбар. Киемнәргә килгәндә мине алай критика әйткәннәре юк. Чөнки мин анарга акцент ясамыйм. Минем өчен менә костюм шалбар ираткан инде. Хатын-кыз инде һәр вакытта да тектерелгән күлмәкләр булырга тиеш. Кемдер инде кыскарак күлмәк кия, кемдер киселгән күлмәк кия, кемдер орнамент белән кия. Хатын-кыз бит инде чәчәк, һәр вакытта чәчәк булырга тиеш. Сүз дә юк. Тәнкидләр инде җырчыларны. Сезнең өчен киемегезнең кыйммәтле булуы мөһимме? Юк. Минем бар костюмнарым 50 меңгә дә бар, 5 меңгә дә. Чөнки мин аны киеп карыйм да, килешә икән, алам, килешми икән. Хәт 100 мең торсын, әгәр килешмәсә, аның мәгънәсе юк бит алуда. Рәхмәт. Икенче сорау, менә әйттегез, үзегездә 7 көн буе чыгыш ясадым дип. Мәсәлән, тамашачы буларак минем үземә дә кызыклы. Артист кеше 7 көн рәттән концертта фонограммасыз тере тавышка гына җырлый аламы? Ала. Мин быел менә иманым камил. Кулымны йөрәгемә куеп әйтәм, валлаһи дип әйтәм, быел без концерт куйдык. Менә сентябрьдән алып майга кадәр без куйдык бер 200 концерт, бер фонограмма җырламадым. Именно быел. Чөнки былтыр ширләгәнем, бер 6 тапкыр ширләргә туры килде. Быел специально алдан мине укуллар белән, дарулар ашатып, антивируслар эшләп, хәзер бит ширнең төрлесе генә юк. Фотога төшкәндә дә ширләгә юк. Шулай бит. Төрле ширләр бар. Хәзер свиной грипп, птичий грипп, жираф гриппы, тагын нинди грипп. Шуңа күрә быел Аллага шөкер. Быелгы сезон белән мин бик көнәгә. Но тавышара мин халыкка әйтәм, әгәр үгез тавышлары чыкса гафу итегез, мин хәзер әгәр тавыш бетсә, лучше мин концертны күчерәм. Уңайсыз, но зато күптән түгел ана Пәрәү авылын без бер атнага күчердек. Чөнки тавыш бетте. Мин әйтәм, фонограмма җырлап, хотя можно була иде. Фонограмма тынышкан җырларга да, акчаналарга да китеп барырга. Булай рәхәтләнеп, зато күңелебез чиста. Анасымна кешеләр белән эшләгәч, тамашачы белән эшләгәч, барыбер сезнең ниндидер канагатьсезлек тә бардыр. Тамашачыда нәрсә сезнең ачуыгызны китерә? Бәлки, мәсәлән, кемнәрнеңдер чәчәк алып чыкмавыдыр, менә нинди яга? Тәүбә, астагфируллах. Булай гына әйтәм, мисал. Халык залны тутырып килгән икән. Сез белмисез аның нинди зур бәхет икәнен. Анардан да аның аңлатып булмый ул бәхетне. Ахырдан кичә менә кайтканда остановкада туктаттылар. 1 сәгать фотога чыктык. Хотя ул мәйданнан безне милициялар алып чыкты. Алып чыктылар. Ана Инстаграмга да куйдым инде. Калдырдылар остановка янында. Такси китәбез, хәзер мәйтәм, таксины тизрәк тотабыз да. Всё, юк. Оказывается, безнең арттан барганнар җыелды, кысып бетерделәр. Үзем шатланам, үзем җылмаям, арылды, но адреналин, рәхәт. Шуңа күрә мин халыкка
үземнең яраткан тамашага рәхмәтлегенә. Мондый канәгатьсезлек юк. Тәнкитләрендә кабул итеп алам, кайберләре битем әйтәләр, сәхнәдә язу язалар, ахырдан калып әйтәләр, менә сиңа бу күлмәгең килешми, бу анекдотыңны сөйләмә дип, мине инде Сәкинә Павлайда тәнкитли. Чөнки мин һәрбер программаны эшләр алдыннан Сәкинә Павлайда утырабыз, монда ничек әйтик, монда ничек әйтик. Менә быел әти турында җыр яздык бит, әти җаным бәгърем тартыргым каберең. Аның алдыннан шигырь укыдым. Сәкинә апа язды, Сәкинә апа белән корректир итәбез. Ул минем bir-iki baştan pробный konsertlar ясыйбыз бит инде, bir-iki konsertка алып барабыз. Ул карый, үзенең фикерен әйтә. Ну, Тямаев булып калырга тиеш, барыбер әзрәк кызык мәзәкләрне калдырырга тиешбез, барыбер әзрәк кыланырга да тиешбез. Чөнки төрле возрастлар килә концертка. Әбиләр дә, апалар да, яшьләр янында, яшьләр шә буласы килә. Өлкәннәр алында, өлкәннәр бу ансы да бик бер авыр бер ситуация. Һәм соңгы сорау, менә сезнең танылган булуыгыздан файдаланганыгыз бармы? Мәсәлән, анда ЮХИДИ хезмәткәрләре туктаткач, үткәрү җибәрүләрен сорап, яки больницага килгәндә берәрсен урнаштырганыгыз. Рәхмәт. Гая туктаткач, әгәр танысалар инде, сөйләшеп торабыз инде. Алар ярдәм итү җибәрәләр, без алардан ярдәм сорыйбыз. Файдасы бар. Больниста да танып алсалар, ну, минем үземнең тагын бер ни бар, гадәтем бар. Принципиальный дип әйтим инде, мин бит инде әзрәк Фәтих Сабанович Сибгатуллин кул астында әзме күпме булса да эшләп калдык. Сәкинә апа 10 ел эшләгәндер ул, шуңа күрә, менә мин Фәтих Сабановичка бик рәхмәтле, аның тәртип дигән нокта бар иде. Шуңа күрә гаишникларга әйтәм, әгәр инде бик авырга китсә, штраф языгыз. Димәк, мин бызганмын икән, штраф языгыз. Мин аны түлим. Врачларда да учетка басам, учетка китеп торам. Бер кашанда мине кертегез дип, андый нәрсә юк. Әгәр булырга мөмкин, авыр ситуациялар тизрәк кертеп җибәргез әле дип. Аллам сакласын инде. Ситуацияга карап дип әйтим инде. Фирдус тагын бер сезнең телгә алган фикерегезне карата ниндидер бер ачыклау кертеп китсәгез иде. Моңарчы менә ул тема шулай ук дигән ничектер телгә алынмый иде. Менә ул мишәрлек темасы. Сез хәзер инде менә мишәрләр дигән җырлар да барлыкка килде. Сездә үзегез моны ничек дип әйтим, концертларыгызда да ничектер алга сөрәсез. Бу нинди максаттан эшләнә? Бу бер шаяртума сезнең һәм нинди максаттан? Әллә политика маймы? Әллә сәясәтме? Айрым бер милләт ясабаймы? Юк инде, бу чыннан да шаяру гына. Без бит инде менә шит җирдә әгәр цикылдасак, кызык булып китә. Барыбер әзрәк таныйбыз дип әйтим инде бер-беребезне. Шуңа күрә без барыбыз да татар милләте. Мин үзем аны шаян сүз белән генә искә алабыз. Элегелектән үк әйтәләр бит инде мишәр татарның каймагы дип та шаяралары, ул бары тик шаяру гына. Килки балык түгел, мишәр халык түгел дип тә әйтүчеләр бар бит инде. Шуңа күрә бу сүзне бөтенләй проблемага әйләндерергә кирәк түгел. Бары тик шаян кабул гына әйтергә кирәк. Кайбер вакытта мин шаярып китәм дә бит сәхнәдә, мишәр тәре дип тә әйтү җибәрәләр бит инде. Сәкинә апа, син ничек уйлыйсың? Син бит тоже мишәрка. Шаяру гына инде ул, чыннан да үзе бер бәләкәй генә изюминка дип әйттем, шаяру гына ул. Шулай тагын бер әйбер сорыйсы килгән иде, бәлки Сәкинә ханым сезгәдер. Җыр текстларын урлауга бәйле рәвештә менә күптән түгел Роберт Нулин да бу хакта әйткән иде. Сез ничек уйлыйсыз, менә бармы андый күренеш? Һәм ни сәбәпле килеп туа ул? Плагиатлык күп нәрсәдә күренә. Ул, мәсәлән, менә минем бер шигыремне куйган ВКонтактега. Аннан соң бер апайның шигырын укыйм. Нәкъ шул сүзләр. Автор гына башка. Ул җыр сүзләрендә дә була. Кай вакыт аның урыннары гына үзгәрә.
Аннары менә иң камил сүз татар халык җырлары. Безнең күп авторларның сүзләрендә кайбер менә яшь авторларның танылып кына килә торган авторларның бәлки танылмыйча да кала торганның шул ук сүзләр кабатлана һәм алар үз фамилиялары белән бара. Андый очраклар да бар. Адам хатадан хали түгел, бөтен андый күренешләр бар. Һәм плагиатлык беркемне бизәми. Әнә әйтә бит әле мәшһүр җырчыбыз Болгар телевидениесендә Тайновада әйтер сүзең булмаса үзеңне ачмады. Үз сүзеңне әйтә алмыйсың икән, үзеңчә бизәк тудыра алмыйсың икән, үзеңнең фикереңне үтемле итеп әйтә алмыйсың икән, миңа калса каләмгә тотанасы түгел. Һәм шулай бер сорыс килгән иде, менә Фирдүстә телгә алды моны үзгәреш җәйле турында сездә чакырган тәкъдим булган икән андай. Кайбер җырчыларның әйткәннәре бар, менә ниндидер эстраданы тәртиптә тотучы дип әйтим мен шунда, аңа күзәтчелек итүче ниндидер бер орган кирәк дип әйтүчеләр булды. Чөнки һәркем үзенчә яши, менә сез әйттегез, шушы клуб проблемалары килеп чыга. Җырчылар алар теге үз дөньяларында яшиләр, бер-берсе белән бәлки ниндидер гадел булмаган конкуренция шараклары килеп чыгадыр. Гадел булмаган конкуренция нәрсә? Ниндирәк ул? Җырчылар өчен. Әйтик, мәсәлән, кара пиар бер-берсенә карата бәлки бардыр дип әйтүем менә. Нинди дә булса күзәтчелек итүче, контрольлек итүче орган кирәкме, эстраданы тәртипкә алырга кирәкме, әллә ул шушындый үз иркендә яшәүче демократик шундый бер өлеш булырга тиешме? Тәртип кирәк, сүздә юк. Ләкин кысарга кирәк түгел. Бүгенге көндә татар эстрадасы җырчылары үз-үзләрен туендыралар. Хөкүмәткә салым түлиләр. Начармы, яхшымы? Татарча җырлыйбыз. Татарча сөйләшәбез. Бәлки аларны әзрәк корректировать кенә итәргә кирәктер. Үзгәреш җиле ул бит инде бер проект кына. Ул бит инде бер әйбер дә үзгәртелмәде. Һәм үзгәртелмәячәк тә. Нәрсә үзгәрде? Бер әйбер дә үзгәрмәде. Ул бер шундый бер концерт булды ул. Елына бер үтә торган концерт эстраданы үзгәртелми ул. Орган кирәк. Җыела торган бер продюсерлык үзәге дип әйттем инде мен аны. Андый үзәк кирәк. Андый үзәк кирәк. Стилистлар кирәк. Кишле кемнәр кирәк сәкенә пата? Барда кирәк авторларның текстларына, җырларына да ниндидер миңа калса худсоветмы, нәрсәме барыбер кирәк. Әгәр инде кемнедер бүген нинең эстраданың торышы канәгатьләндерми икән, яхшыртырга тели икән, аны барда тәнкыйтьли. Ничек яхшыртырга? Әйтүче кеше юк. Әгәр ул ниндидер иләктән үтәргә тиеш, иләктән үтмәгән ашлык аның бөтен чабы барда бергә төшә. Аннары бер әйбер бар. Менә кеше Хәмдүн апа бер сүз әйткән бит. Апаем кеше җырлый ирәнә дип, беркем дә җырлап тумый дип әйме? Әгәр дә мин 5 ел элек худсовет үткәргән булсалар, мине эстрадага кертмиләр. Аңлыйсызмы нәрсә турында сүз барган? Үтеп булмый. Аннан әкрен генә авыз пешеп, тәнкидләрне ишетеп, әкрен генә барабыз. Менә шунда сорау туа. Кирәкме ул, юкмы? Сез аны менә ничек күрәсез продюсерлык үзәге дип әйтәсез? Сезнең юк, инде продюсерлык үзәге, мәсәлән, оешма. Бәлкем киңәш бирергәдер. Шуннан да бардыр шундай ошаш шигырьләр, мәгънәсез шигырьләр, бәлкем аны үзгәртергә генәдер. Шул. Продюсер, менә һәр безнең Татарстанда продюсерлар бармы соң әле? Безнең продюсерлар юк бит, нормальный. Нике булмасын бар. Продюсерлар белән эшләүче җырчылар бар, продюсер. Кем барсын бездә? Рифат Фәттахов бар, мәсәлән. Рифат абый бар. Бәт инде бер Рифат абый бар. Бит юк бит инде безнең продюсер. Бит юк бит. Илфак Шихапов. Юк.
Ифак Шихапов бар еді. Зато енді жетшілерін чығарына. Әйе. Менің кішкене генә сұрауым бар еді. Исемім Дамир. Фирдәүскә сұрау. Гомумән, шоу-бизнеста гомумән алганда дуслык юк икәнен барыбыз да беләбез. Ләкин син һәр вакытта да Элвин Грей, Radical Action'ны шын дустым дип әйтәсең. Сездә нинди дуслык икән ул? Ниндирәк? Шын дуслыкмы ул? Каян алып әйтәсең, бездә дуслык юк. Нишләп бездә дуслык булмас? Юк инде, барыбер нинди булса да ситуация барлыкка килсә, синең дустың сине калдырып китергә мөмкин. Менә шул. Ул бит инде үзеңнең тормыш дустың түгел, иҗатташ дустың. Әй, менә шуны сорыйм. Ну, тормыш дустың сүздә юк, ул тормыш дустың. Иҗатташ дустың әле мин бер җырчы белән талашканым юк, кычакланышып күрешәбез. Ну, гайбәтләр сөйлибез инде, бер-беребез турында шәйнибез, ансы инде яшерен батырын түгел. Ничек кенә сөйләсәк тә барыбер бер-беребезне шараткач, без әйбәт мөнәсәбәттә. Шуңа күрә Радик бит инде минем җырны, безнең җырны җырлый, гомер үтә җырын ничек дип әйтим инде. Мин каршы түгел. Молодец. Әгәр инде мин андай усал караш белән караган булсам әйтерим, җырлама. Минем җырны җырлап дип әйтерим инде, шуңа күрә мин һәрвакытта да җырчыларга әйтәм. Әгәр дә минем дискадан инде җырлар чыккан, сезгә ул җырлар ошый икән, сорагыз да, сорап инде. Үзегез яздырыгыз фонограммаларын, моторны әйттереп җырлагыз, ул бит минем өчен бик күңелле. Безнең өчен дә күңелле, Сәкин апа. Шуңа күрә ул җырчылар арасында гына түгел, туганнар арасында да бар. Кемнәр тату тора, кемнәрдер юк. Дуслар арасында да бар, коллегалар арасында да бар, иҗатташ дуслар арасында да бар. Без аларга карап, кайфны бетергә тиеш түгел. Аңлашылды. Икенче сорау инде Инстаграмга кагыла, ул да булса еш кына прямой эфирларга керәсең. Үзем дә кирип карыйм. Төрле очракта төрле тамашачың бар, алар керәләр, негатив комментарийларда калдыралар һәм син аларга кайсы вакытта җавап бирәм. Җавап бирәсең. Җавап бирәсең һәм резкий җавап та була. Куркмыйсың менә тамашачыларың сине күреп ничек булса да теге синең турында фикер үзгәртү турында? Куркмыйм. Мин сәхнәдә бер качан да ясалма чыгыш ясаганым юк. Мин тормыштан ишек, сәхнәдә шулай. Ул тупас сорауларга ачу килә. Чөнки исем китә менә тәрбиясез кешеләргә дип әйтим инде, провоцировать итәләр. Без бит инде мин бит аның өчен чыкмыйм. Тамашачы белән аралашып чыгам. Мине килсүгәләр инде, андыйга игътибар итмә дип, бәлки әзрәк аларны әзрәк катырак әйтеп, шут кенә акылга утырту бәлки кирәктер дә. Менә без бит инде совет балалары, совет заманасы балалары, без бит инде балдамайда үсмәдек. Әти кайта иде, тәртип куелган иде. Тәртипләр асын тартып чыгарга кирәк, азыкларга кирәк, карны кирәргә кирәк. Берәр эшләнмәсә, коллективка да биреп алай. Хәзер балаларыңа син андый тәрбия бирә алмыйсың. Хәзер берәр нәрсә урамда балаңны берәр ничек катырак әйтеп ташласаң, сине судка бирәләр хәзер. Мәктәпләрдә дә безне директор Мирза абый, әгәр коридорда чапканын күрсә, мәшә кендеңнән брайды, эскә күтәрә, әтәштеләр мәле, арыел диләрме, чәчтән тарта иде, укаски белән әзрәк электр балалары, без укытучылардан әнидән куркан кебек куркайык. Ягъни, хәзер балаларга укытучы сүз әйтә алмый. Буранага китте хәзер. Укытучы сүз әйтә алмый, тоже дөрес әйбер түгел. Менә мин әгәр бик зур бер кеше булсам, мин ясарым, төзәтәрим шундый мәктәпләр. Ата-ана әзрәк хәзер бөтенләй баланы менә шулай гына үстерәбез. Аның бит ахыры бар. Нәрсә күреп үсәрсең ул бала? Кадерле буламы ул, кадерләйсекме ул безне? Без бит элекке вакытта әти безгә берәр шоколад дигән әйбер булмагандыр инде ул да. Но шоколад Алена дигән бар бит, берәр шоколад безгә кунак алып килсә, ул бәйрәм иде. Яңа елда берәр мандарин ашасак, ул бәйрәм иде. Хәзер алай без балаларга бәйрәм ясый алмыйбыз.
Biz балаларга 18 толса машина керек, иленсе квартира керек, хатынының туған күні болса шет жерге жіберге керек, 5 яшы толса велосипед керек, 3 яшы толса iPhone керек. Менә без шулай гына кызыктыра алабыз. Только байлык белән генә кызыктыра алабыз. Бәлки мин ялгышамдыр, мин теге әзрәк опытный әти түгел бит әле, менә Сәкинә апа әйтергә может. Ул бит инде хәзер правнучкалар бар. Шуңа күрә әзрәк авыррак менә бу ситуация тоже. Алайса инде җитәкчелек турында тагын бер сорау соңгысы булыр дип уйлыйм. Җитәкче булсаң, нәрсәдән башлар идең? Нигәдер бик еш андай сүзләр синдән ишетелә. Юк инде мин бит инде хыял кешесе бит, иҗат кешесе бит инде хыял. Мин булсам гына дим инде. Шуңа күрә җитәкче булырга язмасын. Шулай җырлап кына яшик. Җитәкчеләрне обсуждать итәргә җиңел. Бүгенге көндә проблемалар бик күп. Җитәкчеләргә Алла ярдәм бирсен. Халык усалланганнан усаллана бара. Безнең Норлатта гомере кирмәгән бер урамда асфальт кергәне, оказывается, анда 5 сантиметр салып бетермәгәннәр. Шуның өчен тавыш кузгаттылар. Кеше битендә ул һәр вакытта да анарга җитми. Булганы үзебез дә канәгать була белмибез. Тәнкидләргә без һәр вакытта да ыста. Шуңа күрә безнең пәйгамбәрбез Мөхәммәд галәйһиссәламнан сораганнар бит. Бу дөньяда нәрсә җиңел һәм нәрсә авыр дип. Ул җавап биргән. Бу дөньяда иң җиңеле кешене тәнкидләү, кешене чәйнәү, гайбәт сату. Иң авыры үз өстендә эшләү дигән. Менә иң авыры үз өстендә эшләү чыннан да авыр. Менә бу прямой эфирларга чыгып мин әзрәк әйткәләшеп тарткалашып алам да, аннары утырам инде мин әйтәм син, нәрсәмә кирәк инде? Вот нимә кирәк? Җитмәсә, аннары нервничать итеп чыгасың инде. Берәр дустыңны сүгеп ыргытасың да бит инде акыл биреп, аннары танып утырасың. Нәрсә кирәк? Туганнар арасында да шулай. Иҗат юлында да шулай. Булды, рәхмәт. Агы нинди сорауларыгыз бар? Барыгызга да бик зур рәхмәт, безнең вакытыбыз чыкты. Исәнлеккә рәхмәт. Сезгә бик зур рәхмәт, чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Журналистларыбыз эшләп торсын, һәрберегезнең сайтлары тулып торсын, сезнең карашларыгыз күп булсын. Безне һәр вакытта да язып торыгыз. Кара тәнкит белән дә, ак тәнкит белән дә. Һәм безгә кунакка чәйгә килегез, Нурлатка. Мин сезне көтеп калам. Бик зур рәхмәт. Сән булыгыз.